Календарьда 10 октябрь, пәнҗешәмбе көн. Имин көннәр теләп, тапшыруны башлыйм. Экраннар алдына мөхтәрәм якташыбыз, Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Бахтиев Кәбир Исмаил улын чакырып алам. Бүген аңа 74 яшь тула. Әлеге матур гомер тантанасы белән аны ихластан хатыны Мәрзия Идрисовна, улы Камил, тормыш иптәше Флюра, кызы Дамирә, тормыш иптәше Рифат, кызы Гөлнара, тормыш иптәше Ирек, оныклары Ринас, Регина, Венера һәм Амир ихластан котлыйлар. Адәм баласында билгеле булганча 2 фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла. Аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Тирәнрәк уйлап карасаң, әти бит ул, әни белән бер рәттән, төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда баласы өчен үткәрүче кеше. Менә безнең әтиебез дә чын гаилә башлыгы, ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бирә алган олы хәрефтән әти. Өстәвенә җанын да кызганмаган, яраткан бабай. Әтиебез гомере буе җиң сызганып авыл хуҗалыгында эшләде. Аның белән бергә эшләгән авылдашлар бары тик мактап, сыкланып һәм горурланып кына әти хакында сөйлиләр. Без балалары өчен бар затны булдырырга тырышкан әти әкренләп олыгай. Гомерләренең көзенә кергән әткәебезне бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз, рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә тием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрең һәр чак. Яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Кәбир Исмаилович, алгы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тыеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Чын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар сезгә тик шатлык китерсен. Барлык уй теләкләрегез, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләген кабул итегез һәм бәхетле яшәгез. Гадел бул, дип дөрес бул, дип тәрбия бирүләрем. Сезнең өчен яшим дип, яныла Bilsəgiz rəxətliklərin ətilib bulur.
şideli yağmurda ettiğin karışların bağlagan ümitlerini ömürge bırakmamı ettiğin balakayımı dip canatıp duruların bilsegiz rahatlıkların ettiğin bulularının ettiğin balakayımı dip canatıp duruların bilsegiz rahatlıkların ettiğin bulularının Güçlüsün de